Hello. Хәерле кич, добрый вечер. Значит, давно мы с вами не попивали, поэтому мы снова возвращаемся к этой традиции, будем петь песни. Сегодня мы споем, естественно, на татарском языке. Это мой родной язык, на котором я говорю. Третий мой любимый язык это английский. Это к тому, что скоро открывается английская школа в Шаге. Вот, а песня называется «Ярат мине», репертуар Салавата Фатхетдинова. Но петь буду я, а Салаватова будет у меня на бэк-вокале. Ну что, давайте запускаемся. Я буду подглядывать, потому что я еще пытаюсь учить эту песню. Песен знаю много, и поэтому в голове иногда бывает кашка. Безнең гомер кыска, үткәч кайтмый ул кабат. Әле сөн түгел бит иркәм, кабатланмаслык ярат. Бүген ярат мине, хәзер ярат мине, ихлас күңелләрең белән гел ярат мине. Бүген ярат мине, хәзер ярат мине, ихлас күңелләрең белән гел ярат мине. А сегодня прекрасный наш оператор, который держит этот телефон и снимает, Жавид Шакиров, мой брат, у нас командная игра, поэтому мы всегда вместе. Это важно, наверное, да? Мәхәббәтемә син бирсин миңа канат, Назлы сүзләреңне әйтсин күзкәйләремә карап. Бүген ярат мине, хәзер ярат мине, Ихлас күңелләрең белән гел ярат мине. Бүген ярат мине, хәзер ярат мине, Ихлас күңелләрең белән гел ярат мине. Рәхмәт, дуслар!